Бию залы шын артистларыныкы кебек, кызгылар, станоклар, хәтта дулкынланулар да. Костюмнары заманча. Балалар аларны зурлар белән бергә сөйли. Яшь талантларның күп булулары куандыра. Бүгенге көндә район мәдәният йортында ялан төркеме сон ягыннан да иң соллысы. Үзешчәннәре сәләтле, хореографлары профессиональ. Хореограф булып Ярмәкәйдә эшләдем инде. Аннан 80нче елларда чыгып киттек Себергә. Себердә 25 ел буе балетмейстер булып эшләдем. И менә теге елны уже Әсәкәйгә кайттык инде. Кызым белән. Кызым тоже Самарда академия бетерде. Себердә 2 ел эшләде. Әйе, әнисе белгечлеген кызы да сөйли. 4 яшьтән бии башлаган кызның беренче укытучысы әнисе була. Хореограф коллективта даими үрнәк күрсәтүче. Шуңа да укытучының үзенә дә биергә туры килә. Ә мондый алым Эльвина Ганиева белән төркеменә конкурсларда уңыш китергән. Яратам эшләргә балалар белән, үзем дә биим. Төрле бийләр куябыз. Минем основном инде эстрадный современный, әнием народный, халык бию куя. Ул независимо нинди возрастта. Главное мына йөрәктә булсын, биергә теләк булсын. Ялан репертуарында 10дән артык бию бар. Сәнгатьнең әлеге төрен үз иткән Эльмира Баһутдинова 2 биюдә катнаша. Балаларда остазларына карата сыклану белән рәхмәт хисләре бер тигез. Үзләре матур биюләр алар. Укытучылар бик әйбәт, яхшы өйрәтәләр. Мин 7 ел уже йөрим. Халык исемен йөрткән төркем әлеге исемне күп тапкырлар дәлилли. Алар халыкчан биюләрне халык өчен башкара. Мисал өчен, тамашада халкыбызның Сабан туй уенын тасвирлаган күренешләрен куллана. Татар мөхтәрияте дә үзелешен керткән. Халкыбыз алдында торган бурычыбыз балаларда һәм аларның әти-әниләрендә татар рухын уятуны үтәргә тырышуыбыз бушка түгел ди җитәкчеләр. Россиянең бөтен төбәкләреннән эзләдек һәм ниһаять Ханты-Мансийскидан таптык. 1 ел буе бик үгетләдек, шакырдык, мурадыбызга ирештек, кайттылар. Менә хәзер инде 2нче ел эшлиләр. Без бик канәгать аларның эшләүләре белән, чөнки төрле биюләр куялар. Аллага шөкер, татар халкы биюләрендә куялар. Балаларыбыз бик ярата үзләрен. Репертуар инде табыла. Биюләре 100нче тапкыр булса да, барысы да яңадан. Репетициялар атнасына берничә тапкыр. Ойларга да сузыла. Башкача булмый. Хәрәкәтләр профессиональ булырга тиеш. Шулай зал сәхнәсендә яңа бию туа. Исемлектәгеләрнең барысы да диярлек өлкә, төбәгара, халыкара фестивальләрдә бүләкләр яулаган. Иң яңасы һәм иң яхшысы бу ансамбльнең бәйгеләрдәге девизы дип әйтергә дә була. Бу инде өлкә күләмендә иҗади коллективның танылуы белән бергә халыкның мәдәниятен саклау билгесе. Международный конкурска чыктык, лауреат булып кайттык. Булай егетләр, кызлар бик тырыш эшлиләр сәхнә. Самарага бардык, Хрустальное сердце дигән международный конкурста, анда лауреат булып кайттык, второй степени лауреат. Шуннан соң октябрьдә бардык Бузулукка, эстрадный танецлар белән, анда тоже лауреатлар булып кайттык. Аларның концертларында сәхнә табышлары белән бер рәттән яңа исемнәр, яңа башкаручылар, шулай ук тавыш, ут, музыка белән үрелеп барган үзенчәлекле алымнарны да күрергә мөмкин. Биючеләр, хореографлар, мәдәният йорты җитәкчесе күп вакытларын сәхнәдә үткәрә. Шуңа да Әсәкәй мәдәният йорты алар өчен туган йорт кына түгел, ә кеше ватанда. Шундый матур йырлылар да бийләр. Менә без Себердән килгәч, монда, конечно, очень большая разница бар. Шулай матур итеп воспитанный кешеләрдә менә үзенең культурага нык әйбәт относительстәләр инде. Тамашачы алдында янәдән чыгыш ясарга санаулы көннәр калып бара. Чираттагы имтиханны Ялан төркеме 15 февральдә Әсәкәй сәхнәсендә Ак хисләр фестивалендә тотачак. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.